Эфирде яңалыклар тапшыруу исәнмесез. Студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Хәйриягә биргән акчаларның бер өлеше волонтерларга хезмәт хакына китә. Бу дөресме? Чаллы волонтерларына нинди куркыныч яный? Шәһәрдәге күп кенә балалар мәйданчыклары искергән. Аларны алмаштырыр өчен кая мөрәҗәгать итәргә? 43-нче мәктәп балаларны кабул итмәскә дә мөмкин. Биредә янгын сүндерүчеләр тикшерү үткәрде. Бүген хәйриягә дип акча җыючы волонтерларны кибет яннарында, паркларда, машина кую урыннарында күрергә мөмкин. Гадәттә волонтерлар дип социаль өлкәдә бушлай ярдәм итүчеләрне атыйлар. Әмма безнең хәбәрчебез ачыклаганча, Чаллы волонтерлары хезмәт хакы ала. Әлеге кызга 17 яшь, каникуллар вакытында волонтер булып эшли. Шәһәрдәшләр эштән кайтканда кибет яннарында кеше күп була. Тартма тотып басып торышны күргәч, күбесе акчасын кызганмый ди ул. А как вы на эту работу попали? Решила помогать детям устроиться. Вы за это зарплату получаете? Да. Ну, если не секрет, какой? 75 рублей в час. Яшь кына яшүсмерләргә тартма тоттыралар да басып тора торган урынның адресын әйтәләр. Алар акча кирәкле баланың диагнозын да белмиләр. Тулы мәгълүмат алыр өчен полиция хезмәткәрләре хәйрия фонды җитәкчелеген чакырта. Это где она живет? Она в городе Елабуге. Елабуге живет? Да. С кем живет? До этого в Альметьевске. Если не ошибаюсь, с матерью. Я точно не могу сказать. Как не знаете? Вы от и то должны знать, если ей деньги собираете. Хагиде буларак волонтерларның эшкә рәсми рәвештә алмыйлар, балаларның әти-әниләреннән рөхсәт сорап тормыйлар. Бу исә волонтерлар өчен куркыныч. Данные благотворительные фонды несовершеннолетних детей увозят в соседние города, и там они работают, собирают деньги. Данные несовершеннолетние находятся без сопровождения взрослых, и имея при себе какие-то деньги, они подвергают себя опасности. Полиция фонд җитәкчеләрен җәзага тарта алмый, документлар тәртиптә, законны бозмыйлар. Бары тик балаларның сәламәтлегенә зыян салырга мөмкиннәр һәм волонтер исеменә тап төшерәләр. Чөнки волонтер сүзе бушка эшләү дигәнне аңлата. Даже само слово «добровольц» от слова «добрая воля». Это безвозмездно все делается, как бы брать за это деньги, я считаю, что это неправильно. Шәһәрдәшләргә акча бирер өчен волонтерларның авыру балага кагылышлы документларын тикшерергә киңәш итәләр. Хәйрия фонды турында да мәгълүмат тупларга кирәк. Гүзәл Шагапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Иртән балалар бакчасын сүттеләр дип шалтыраттылар. Төштән соң 52-21 йорты ишек алдында яңа атынгычлар һәм тренажерлар урнаштыра башладылар. Көтелмәгән төзекләндерүгә йортта яшәүчеләр шат. Уен мәйданы инде берничә дистә ел тора. Балалар мәйданында ремонт эшләре башлансын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Идарә итүче оешма вәкилләре киңәшен Гүзәл Шагапов тыңлады. Балалар мәйданчыгы бош, кичә уен элементларының күбесен сүткәннәр. Бүген инде яңаларын урнаштыра башлаганнар. Элеккегеләре гос таләпләренә туры килми, сәламәтлек өчен куркыныч. Йортта яшәүчеләр балаларның яңа мәйданчыкта уйнавына шатлана, өстәвенә спорт инвентарьларында уларга да шөгыльләнергә мөмкин. То, что сейчас вот поставили, да, она хорошая, новая. Да, ноги не ходят, маленько можно чем-нибудь заниматься. Дома сидишь целыми днями или лежишь. Мәйданда 3 зона булачак, берсе спорт зонасы, берсе 7 яшькәчә балалар өчен, берсе олораклар өчен. Әлеге мәйданны җирле үзләре советы рәисе тырышлыгы аркасында төзекләндерәләр. Одним из условий участия в данной программе это было найти спонсора, который бы дал 50% от стоимости данного конкурса. Здесь выступили мы как управляющая компания, у нас 50/50, то есть город 300 тысяч дает и 300 тысяч дает управляющая компания. Элеккеге уен элементларын утилләштерәләр. Мондый мәйданнар 52-нче комплексның 19-нчы, 20-нче йортлары ишек алдында да барлыкка киләчәк. Әгәр ишек алдында балалар мәйданы искергән икән, җирле үзләре советы рәисенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гүзәл Шагапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Икенче комплекста яңа спорт түрен үзләштерәләр. Күптән түгел генә спорт мәйданчыгында баскетбол боҗралары урнаштырганнар. Әмма җирдән комын алмаганнар. Спортчыларның кайберсе уеннан туктаган, ә кайберәүләр яңа спорт түрен өйрәнә. Икенче комплекстагы әлеге мәйданга 40 ел ул яшьләрнең яраткан урыны булган, әмма узган елда чокырларны каплар өчен җирлеккә ком сипкәннәр, соңыннан баскетбол боҗралары урнаштырганнар. Әлеге мәйданга без спортчыларны чакырдык, баскетболчылар бәя бирде. Совершенно неиграбельно.
Бегать неудобно, все спотыкаются, упадешь на камень, можно что-нибудь повредить, очень неудобно играть здесь. И мяч, к тому же, не отскакивает от песка. Кольца все нормальные, а по площадке я скажу то, что один минус – это то, что на песке вообще неудобно играть. Мячик постоянно отскакивает от руки, и нельзя угадать, куда он полетит в следующем мгновении. İkinci kompleksin Şirli Üstleri Sovet Reisi bildirüyünce basketbol meydanını tüzüklendiriu planında var. Grant ıtığı için beygilerde de katnaşkanlar. Городской грант ушел на площадку возле дома 202, детскую площадку, а республиканский грант мы решили на покрытие. Но по указанию города все республиканские гранты идут на дороги. Поэтому у нас осталась площадка вот в таком состоянии. Şirli Üstleri Soveti kilesi yılga da beygilerde katnaşırga tili. Meydanı tüzüklendirir için yardım milyon so'mga yakın akça kerek. Elige ise Şirli sportçularga kurşu meydanlarda şıgıllenirge turu kile. Güzel Şıхапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдә белем бирү учрежденияларын яңа уку елына кабул итү дәвам итә. Бүген 43-нче мәктәпне тикшерделәр. Янгын сүндерүчеләр белдерүенчә, биредә проблемалар ел саен диярлек бар. Әмма мәктәп җитәкчесе аларны 1 сентябрьгә кадәр хәл итә. Yangın söndürücülerin talepleri az түгел, гадәттә беренче документларны тикшерәләр. Әгәр барысы да тәртиптә булса, бинаны карыйлар. Встречаете пожарное подразделение. Обязательно. Да, они проходят проверку, все проверяют. Показывайте, где непосредственно очаг или что-то. У нас работа здесь показана, здесь все написано. Инспектор вахтерны да тикшерә, янгын чыга калса, ул барлык тиешле чараларны яттан белергә тиеш. Һәр секунд укучыларның гомеренә тиң. 4 ел элек 22-нче мәктәптә янгын чыкты. Шишне бүлмәсендәге төтенне нәкъ менә вахтер күреп ала. Вакытында белгечләрен чакырганга гына зыян күрүчеләр булмый. Работа достаточно была выполнена большая, но в то же время сегодня у нас только еще 3 августа, и до начала учебного года у нас есть время исправить некоторые небольшие недочеты, санитарное состояние привести в надлежащий вид. Но мы обязательно справимся, и к новому учебному году школа будет готова встретить наших дорогих детей, их родителей. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен хәтта китапханә эше дә белергә тиеш. Никогда не задавали такой вопрос. Наверное, вот выдернуть это кольцо и нажать. Да, вам тоже. Провести с ней инструктаж. Давление есть, все нормально. Вроде стряхнули. Выдернули чеку. Направили на очаг пожара на расстояние 1,5-2 метра. 43-нче мәктәпкә 32 ел биредә бер тапкырда капиталь төзекләндерү уздырылмаган. Шуңа күрә янгын куркынычсызлыгына кагылган хаталар күп. В предыдущем учебном году в данном помещении на путях эвакуации находился линолеум, и, соответственно, получили предписание Госпожнадзора, были привлечены бюджетные средства, и, соответственно, видите работу. В новом учебном году мы заменили линолеум на плитку. Соңгы елда спорт залында яңа киртәләр куйганнар, хореография бүлмәсенә вентиляция системасы урнаштырганнар. Тиздән өстәмә чыгу юлы да барлыкка киләчәк. Шуңа да карамастан мәктәп балаларына яңа уку елына каршы алырга әзер түгел. Доводчиков по всей школе на эвакуационных выходах не было по коридорно. Так, второе нарушение – это перегородки деревянные в библиотеке. Эвакуационный выход с мастерской непосредственно наружу. Один выход был сужен, надо его расширить до 1,20 м. Затем закрепить стулья в актовом зале. Тикшерү барышында инспектор 12 хата тапты. Аларны төзәтер өчен мәктәп җитәкчелегенә бераз вакыт бирелде. Гүзәл Шыхапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шалыда өлкән буын вәкилләрен йога белән шөгыльләнергә чакыралар. Яшел фитнес республика күләм проект кысаларында Кояшны сәламлә исемле дәресләр башлана. Аларның беренчесе бүген узды. Пенсионерларга йога белән һәр пәнҗешәмбе җиңү паркында иртәнге 7дә шөгыльләнергә мөмкин. Үзең белән җәймә алып килергә кирәк. Күңел радиосы 20 яшьлек юбилейы уңайыннан котлаулар кабул итүне дәвам итә. Бүген радио студиясына күңелгә нигез салучыларның берсе 1991-1999 елларда шәһәр җитәкчесе булып торган Рәфкать Алтынбаев килде. Радио тыңлаучылар аңа турыдан-туры эфирда сораулар бирде. Рәфкать Зәки улы исә күңел радиосының барлыкка килгән вакытларын искә алды. Ул тыңлаучыларга күчтәнәштә алып килгән, гармунда уйнады. Бар вакытлар булды бит инде, бик җиңел вакытлар булмады. Дөресен әйткәндә, аннан соң безне тәкъминтәләр 16 район икмәк беләде, ит беләде, сөт беләде. Аларга да ничектер рәхмәт әйтәсе килгән. Шуның өчен мин бик тырыштым инде. Анда да барып җитсен күңел радиосының тавышлары дип. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубуллашам. Иртәгә очрашканга кадәр.